Ватан геройлары күні рәсми рәуіште 14 ел элеккенә тіркелген болса да, оның тамырлары Ирак тарихқа инде бүйік Екатерина заманнарына ук барып тұташан. Хәзер исә бу дата Советлар Союзы геройларын, хезмәт батырларын, Россия геройларын, Дон һәм Изге Георгий орденнары кавалерларын хөрмәтләү көне буларак билгеләп үтелә. Бүген иртән Казанның Жиңү паркында сугыш һәм хезмәт каһарманнары батырлыгы алдында баш иеп, мәңгелек ут янына чәчәкләр салдылар. Тантанада хәрбиләр, ветераннар һәм яш армия хәрәкәтенә йөрүчеләр катнашты. Безнең геройларыбыз әс түгел, сугыш ветераннары, сугыш геройлары да бик күп, хезмәт геройлары да әс түгел. Әйтик, менә аларны да искә алып, аларга да истә тотып әйтәбез үзебезнең олы рәхмәт сүзебезне. Без менә бүген генә түгел, көн сайын аларны искә төшергә тиеш, без аларны горурланырга тиеш, без аларга сыкланырга тиеш, шулар балалар безнең шуларның нилерінде, дәрежелерінде өсерге тиешләр. Татарстанда 20 кеше герой деген дәрежәле исемне йөртәм. Аларның 3-сі Россия, 13-сі социалистик хезмәт, 1-сі Россия хезмәт герое, 3-сі хезмәт дону ордены кавалерлары. Аларға бүген Казан ратушысында медальләр тапшырдылар. Россия герои Газинур Хайруллин һәм социалистик хезмәт герои Николай Фролов Татарстан Республикасы алдындагы казанышлары өчен ордены медаленә лайык булды. Миңа шундай дәрәҗәле бүләк тапшырулар белән горурланам. Минем өчен бу бик дулкынландыргыч вакыйга. Социалистик хезмәт герои Радик Жәләевка фидакар хезмәт өчен медале тапшырдылар. Казанның 7-нче гимназиясе Россия герои Алексей Козин исемен йөртә. Бүген анда укучыларны яш армияшеләр сафына кабул иттеләр. Безнең гимназия Алексей Владимирович Козин исемен йөртә. Ул Россия герои. Чечнеде хәләк булган. Иң яхшы сыйныфка Алексей Козин исемендәге вымпел бирелә. В этом бою товарищ Блохин погиб смертью храбрых. Чаллыда уллары Афганистанда һәм Чечняда хәләк булганнарның әниләрен хөрмәтләделәр. Ә Бөек Ватан сугышы бетәргә 2 атна кала хәләк булган Александр Блохинның кызына әтисенең дәрәҗәле дәүләт бүләген тапшырдылар. Бу 1-нче дәрәҗә Бөек Ватан сугышы ордены. У меня сохранились. Башта әтидән килгән 3 пычмаклы солдат хатларым әнием саклады. Хәзер барысы да миңа калды. Ордены хатлары бу әтинең бердән-бер истәлекләре. У нас маленький район. Россия геройлары көнен республиканың башка шәһәрләре һәм районнарында да билгеләп үттеләр. Опас районы башлыгы Айрат Джиханшин хезмәт дон орденының тулы кавалеры 86 яшьлек Василий Аверьяновка бүләкләр тапшырды. Вами гордимся. Татарстан рядом. Мәскәүдә узган очрашуда исә Татарстанның 10 Россия герое катнашты. Аларга да истәлекле бүләкләр тапшырылган. Халак булган батырларны 1 минутлык тынлык белән искә алдылар. Индира Хөсәйнова, Ленар Хуҗахметов, Яңа Гасыр каналы.